Мин дә шушы авылның бер газиз баласы ла дип, Имаметдин Гәрәев балачак сукмакларыннан атлый. Ятмас Дусай аның үткәне дә, бүгенгесе дә, киләчәге дә. Үзенә гомер биргән авыл аның күңел төпкелендә иң якты хатирәләре белән мәңгелеккә урын алган инде. Менә ул героебызны әтиле, әниле, бер туганнары белән бер гамсез, бәхетле итеп яшәткән төп нигез. 1956 елда чыгып киткән идем. Соң вакытларда инде кайткалап йөрдем, әти-әниләр исән вакытта. Әтиләр үлгәнгә дә хәзер 30 ел инде. Шушы 30 елдан соң инде менә безнең йорт шушындый хәлгә килде. Менә бу йорт минем иске йорт инде. Мин шушында туганмын. Шунда үскәнмен. Аннан соң инде җәй көне бу үйне салды инде безнең әти, безнең плотник иде. Ул үйне бик яхшылап, тәртипләп тоткан йортта. Хәзер инде шәй узгач, соң вакытта инде монда хәзер бер кулдан бер кулга сата-сата, кемдә икәнен дә белмибез. Еллар үзенекен итә. 7 бала белән шау-гөр килеп торган нигез бүген инде бушап калган. Аңа хәзер 7 ятлар хуҗа. Капкасы ябык, ишеге бикле, юлын кар баскан бу йорт авыл белән бәйле хатирәләрен тагын бер кат кузгатты Имаметдин абыйның. Инде дип үткән заманда сөйләү аның үзенә дә авыр. Ятмас Дусайның иң матур парлары Әхмәт Гәрәй абый белән Биби Галимә гаиләсендә 5 кыз һәм 2 малай тәгәрәшеп үсәләр бит алар. Бүген бер туганнарның икесе генә исән сау. Сеңлесе Җәүһәрия Шәмәрдәндә яши. Ә Имаметдин абый барыбызга да билгеле, исеме зур хәрефләр белән яза торган олуг җитәкче. Ул 58 еллык тарихы булган, югары утар акылга загыйф булган балалар йорты директоры. Безнең йортыбыз бик матур иде. Җәй көне бүтән капкаларны буйыдык, даже түбәләрне калай түбә ясадык, калай түбәләре буйыдык инде. Монда сөйләп тә булмыйдыр, сәйтенгә күңел тулайында хәзер. Бары 30 ел узган булса да инде. Тарихы ерак гасырларга барып тоташа торган Күкмара районының Ятмас Дусай авылы 1400 елда төзелә. Бу җирлек бүген 4 авылны берләштерә. Шипшиңәр, Ятмас Дусай, 1 май, Янбулат Тустыш. Аларда барысы 465 кеше яши. Имаметдин Гәрәев биредә ипи-тоз якты йөз белән каршы ала торган кадерле кунак, хөрмәтле шәхес. Туган көне 80 яшь тулу уңайы белән дә иң элек авылдашлары котлап үзләренә дәштеләр аны. Синең җырың Дусайым, Дусайым дип бер җырладым, мин синең бер кышкаем. Дусайым дип бер җырладым, мин синең бер кышкаем. Әйе, нәкъ җырдагыча туган авылыннан канат ярып читкә очкан бер кышкай ул Имаметдин Гәрәев. Сораса кыз миннән, син кайдан дип? Дусайдан мин дуслар, Дусайдан. Авыл уртасында зур мәчете, иске чишмәләре, кәрпи урманнары, тырыш халкы булган Дусайдан. Авылдашлары бик хөрмәт итәләр үзен. Һәр кайсының да телендә аңа карата тик ихтирам, зурлау сүзләре генә. Сыйныфташлары арасында да абруе зур. Менә бүген очрашкач, хатирәләр янә яңарды. Балачакта Имаметдин Гәрәев ул кичкенәдән сәнгатькә каршы кеше иде. Имаметдин Гәрәевтән башка Дусай клубында берни театрда, берни концертта, берни шундый күңел ачу мәҗлесләре булмады. Ул үзенең күршесе, дусты Наил белән театрларда катнашты, концертлар кыялар иде, әллә скетчлар йөртәләр иде. Бер сүз белән әйткәндә, Имаметдин Гәрәев авылга культура хезмәте кертүдә бик зур эшләгән кеше. Сорашып торабыз, авылга кайтып тора. Монда һәр вакыт Гәрәй батыр дигән оештырабыз. Ул анда һәр вакыт үзе башлап йөри, үзе оештыра. Һәр вакыт авылны онытмый, авылга кайтып, авылга ярдәмләшеп тора. Менә шул һәр вакыт тагын ачык йөзле авыл кешесен хөрмәт итеп яши. Күрешү булып терәлеп яшәдек. 1-2 үк яшәдек. Инде без йортка Имаметдин абыйлар белән инде бер-беребезгә ярдәм итешеп, өйләр салганда аларда яшәдек без. Ondan sonra inде bu İmametdin абый нидә эшләгән чагында, шахтер булып эшләгән чагында. Беренче апельсин, лимон дигән нәрсәне аңлаша белдек. Әле мин кичкәнә сабый идем,
koyatı eşi olmanı beririz, eşi dine ballı olma beririz deyip. Apelsini bunu da bete bilmeydim. Bir vakta kütler hiç kaldırmadı. Bu indi aytırga kerek 60'lı yıllar. Ondan sonra indi koytkan şokta ben yaş bitinden 17 yaşka oramda iş aldığında oynayıp biriysen şu bitip olmak kilitmiş. O kaçka binip olmalı bir katarayı. Indi ondan sonra olda yerden yüküptü, anın student çoğunda bile meduşirişte okuyan çoğunda da kurşı yurtqa hatletiştirdiler. Neşe ular riske aytkendir. Tiş aldırı kadar ki de bütün Avrupa halkqa bik bir adam deydinden. İmamettin Garay şimdi bizning için bik hürmetli hem de bik yaratgan kişilerinin birisi. Çünkü biz nindigine bayram şaraları ötkersek de şunda anın yerdemin tuyup yaşayız. Mine ol nice yıllar indi bizning avul halkın Qozan artistlari bilen tanıştırıp bitirdi deseng de bula. Hem yıl sayın öz kollektifi bilen şu medeniyet yurtuna konsert yoki teatr әзірләп kile. Şuшы Yatmaz Dusay avılı bik matur tabiatlı ol bizning. Şunday matur tabiatlı жерде үскәнгәме İmamettin Garayevичның да үз табигаты шундай матур. Һәр вакыт ярдәм итәргә тора. Авызы һәр вакыт ерык. Нәрсә сорасаң да ярар булыр ди. Һәм кайтып та җитә. İmam abi bizning шуннан да менә үзебезнең горурлыгыбыз, безнең авылдан чыккан улы шәхес бит инде. Зур yürekli, altın yürekli kişi deyip юкка гына да исем бирмәгәннәрдер. Шуннан да без аның шундай бик яратабыз. Менә ел сайын сабан туйларыбызга кайтып, бик матур итеп сабан туйлар күңелле итеп үзебезнең Дусай болыннарында, ул дагы безнең сабан туйларыбызда катнаша матур гына итеп, ел сайын менә кышкы сабан туй итеп инде үзенең әтисе Имам Гарай Батыр көрәшенә фестивальләр булса, көрәш бәйгеләре, җыр бәйгеләре белән үрелеп бара. Инде ул безнең халык шундай ел сайын аны көтеп 12 yıllab davam итә безнең җирлегебездә. Аны инде Гарай Батыр призына монда көрәшчеләр төрле категорияда көрәшче балалар катнаша. Бик күп хәтта менә шу үзебезнең районнан, Саба районнан, Мамадыш районнан көрәшчеләр килә. Инде бу көнне шын бәйрәм Дусай аны ел сайын көтеп ала. Балаларның каникул вакытларында шу кышкы чорда үткәрәләр инде аны. Шундан соң инде безнең Имам Гараевичның традиция буенча бик матур концертлар алып кайта. Менә үзебезнең республика тарафыннан нинди генә артистлар бар, барсында күреп бетергәндер Дусай халкы дип әйтәбез. Бик матур концертлар, Саба районы концертларын шундай матур дип әзерләп алып кайта. Без аңа бик рәхмәтлебез. Аның белән бик горурланып яшибез менә матур итеп. Мәдәният йортындагы бу күңелле очрашу ерак тарихларга калачак әле. Истәлек фотолары аны килер буыннарга илтеп җиткерер. Авылдашлар күрешүнең дәвамы Сабада көтелә. Имаметtin Гараев туган көн мәҗлесенә чакырулар таратты үзләренә. Булды бар иде андый вакытлар. Эх, сагындыра калды шул ерак. Үтәсе килә тагы бергәләп, урамнар буйлатып, гармуннар уйнатып. Ятмас Дусай авылы урамын яңгыратып, Дусай көе агыла. Әбүзәрнең Тальян моңын авылдашлары онытамы соң? Алар үч күрше егете, Габделбәр, Имаметtin, Әбүзәр. Заманында авылны гөрт итеп торган гаяр яшьләр, сыйныфташлар. Хәзер инде сирәк күрешәләр. Үткәннәре кызыклы, сагынып сөйләр мизгелләре дә бик күп. Менә йөргән кызы бар исер. Сырыр риза түгел, барыгы нәрсә юк әле юк ди. Хәзер әйтәм давай, Әбүзәр, өйләнәбез, ни әйтәм? Мин дә өйләнәм, син дә өйләнәсең. Сырырны әйтәм, апчыгам, алдалап әйтәм. Минем дус кыз инде ул. Кызлар белән бик дусыйм мин авылда. Егетләр белән караганда әйме? Бу Әбүзәр моны шана белән ат белән көтеп тора. Бу капка төбенә чыгуга күтәр салдыкта исеңә төшәме? Шана белән апайтып куйдык. Хәзер бу өйгә кайтып кердек, җылый китәм димәйтәм, таң аткач китәрсең. Хәзер Әбүзәргә әйтәм, давай син сакла ниде. Әбүзәр балта алды, тупсага утырды, иш тупсасын әйме? Төне буе сырырны чыгармыйча саклап утырды. Ишуннан калды. Менә шулай кыз урлаулар, амбардан ашлык урлаулар бер күрешүдә барысы да хәтердә яңарды бу көнне. Әтисе менә коммунист бер төк ашык талмый. Миңа урларга кирәк ашык. Хәзер Габдуллага әйтәм, киттек мәйтәм. Габдуллар киттек мәйтәм. Нәрсә мәйтәм, ашыгып төшергә мәйтәм тавыкларга. Монда
шалбарға тығабыз күлмәтін инде. Мұнда тутырабыз икебез име. Күпмен инде берәр киладыр инде ул име. Шундан хәзер апайтабыз да тавыклар ашы, бер 2 рис ясадык, менің әтисе саклап тора икән инде. Хәтта бер вакыт килде дә минем монда муеннан тәлә син гәрәй шпанасы ди. Нишесе минем малайны бурлыкка өйрәтәсең ди. Хәтереңдәме? Шундан нәр ташымадык, урламадык. Яшьлектәге бу гамәлләр үзләре үк тәрбия чарасы булган икән бит. Алар аның асылын еллар узгач кына аңлыйлар. Үткән эшкә салават, бүгенгегә мең шөкер әйтеп, киләчәкне рәхмәт укып көтәләр ил агасы, авыл картлары. Рәхмәт яусын, күрше бит ул минем. Бергә уйнап үстек без, җыгырышып. Ана Габдулбар, мин, Имами. Әйе. Рәхмәт яусын. Без аның белән күрше кешесе бергә дус булып, малай шагыннан ук бергә уйнап үстек инде. Әйе. Икебез дә 39 елга. Икебез дә бер елга, әйе, бер нидә туган, менә шулай итеп бергә укыдык, завод ныртыга нитеп бердек сонда. Әйе. Сабар районында, әйе, 5 километрный. Әйе. Ул вакытта 7 класс мәҗбүри инде. Әйе. Заводта Шулайтып шунда укып йөрдек. Әйе. Йөрдек инде, шундай хәлләр булды. Бергә уйнап үстек. Бергә. Хәзер инде безнең елган иләр калмадылар әле. Без 32 бала идек. Әйе, күбәйек без, бик күбәйек. Бер икесе генә калган. Әйе. Бу Габдулбарда иптәш булды инде. Әйе. Бөтенебез буда бисиләрбез. Әйе. Нинди теләкләр Имам ябыга? Исән сау яшәргә язсын инде, калган гомерләр. Әйе. Зур яшәргә җиттек. Әйе. Шундый хәлләр инде. Авылдашларны күрештерә, очраштыра торган изге урын авылның Зәйтүнә мәчете. Имаметдин абый һәр кайтуында анда кереп, мәчеткә йөрүчеләр белән утырып, ихлас сөйләшергә ярата. Хәерен биреп, дугасын укытып китә. Ятмас Дусайның мәгърур бинасы мәктәп. Авылда гыйлем учагы иң авыр елларда да сүнмәгән. Хәзердә бала саннары бик ким булуга карамастан, бу йортны саклап киләләр әле авылдашлар. 11 укучылары бар икән бүгенге көндә. Бинага килеп керүгә Имаметдин абыйның әтисе Әхмәт Гәрәй рәсеме каршы ала. Авылның алтын куллы остасы, бил бирмәс көрәш батыры, горурланырлык үз уллары шул. Музейда да Гәрәевләр гаиләсенә кагылышлы шактый бай мәгълүмат тупланган почмак эшләп килә. Имаметдин абый бирегә күп экспонатларны үз куллары белән илтеп тапшырган. Алтын укалы әнисенең күлмәгенә бүген озак карап торды ул. Илгә күнгә игелекле ул үстергән Ятмас Дусай авылы. Без моны бүген үз күзләребез белән күреп инандык. Имаметдин Гәрәевның олы йөрәгенә әйтерсең лә бар җиһан сыйган. Һәм ул йөрәктә урын еллар узган саен һаман киңәя генә. Юккагыда аның мактаулы бүләкләре, исемнәре арасында мәрхәмәтле йөрәк дигәне бирелмәгәндер. Героебыз менә инде 50 ел акылга загыйф булган балалар интернат йортын җитәкли. Һәм аның бу тормышта барлык ирешкән уңышлары да шушы кимчелекле авыру сабыйларны ярату, аларга изгелек, игелек кылу белән бәйле. Ә инде башкаларга яхшылык кыла алган кеше бүгенге заманда иң көчле кеше. РСФСРның атказанган социаль тәэминат хезмәткәре. Татарстанның фидакар хезмәт өчен медале. Ватан алдындагы казанышлары өчен 2нче дәрәҗә орден иясе. Алтын йөрәкле кеше республика конкурсы лауреаты. Россиянең иң яхшы кешеләре энциклопедиясенә кертелгән. Тагын дистәләгән мактаулы титулларын санап була әле аның. Ходай тарафыннан кимчелекле, авыру, акылга загыйф булып туган ятимнәрне менә шушы йорт үз канаты астына җыя. Балалар йортларында 4 яшькә кадәр тәрбияләнгән малайларның, кызларның үсмер чорларына җиткәнче гомерләре югары утар балалар йорты белән бәйләнә. Монда яшәгән 15 ел вакыт ятимнәрнең күңелендә иң гүзәл мизгелләр булып сакланадыр мөгаен. Ни кызганыч, алар бу турыда сөйләргә сәләтле түгел. Әгәр аңлары, акыллары булса, тәүге сүзләрен безнең Имам абый, әни Назым биргән апалар, андагы аллы гөлле чәчәкләр, дусларыбызга әйләнгән төрле җанвар, кош-кортлар дип башлап, хикәянең һич очына кырыйда чыга алмаслар иде.
Ә сөйләр сүзләр шул кадәр күп. Монысы хак. Бер вакытны шундый хәлдә булды әле бездән киткән бер бала Казан урамында югалган даган. Казан урамында имам папа дип әйтә икән. Бездә эшләгән ул вакыттагы шабашниклар аны күреп алганнар даган, сразу танып алганнар. Инде бездә әллә качан бездә яшәгән бала икән, Руслан икән. И сразу хәбәр иттеләр инде безгә. Дидемдә шуның ашагына таптылар инде. Бүтән бер сүз әйтә белми. Имам папа ди, бүтән бер сүз әйтми теге эфир дигән каналга. Менә шундый була инде шуның хәтлек телсез балага да истә калырлык шуның хәтлек ни булгач инде ул менә үзегез уйлап карагыз, нинди кеше инде ул менә. Якты кеше, ансыз эшләү күз алдына да килми инде безнең менә бу безнең балалар йорты ансыз күз алдына да килми инде менә. Исән сау эшләргә аңга, исән сау бергә эшләргә насыйп булсын безгә. Аллаһ Тәгалә аңа тагын күп еллар, күп эш еллары бирсен. Менә шул. Югары утар балалар йорты зур бер гаилә. Мондагы һәр сабый шын йөрәктән чыккан кайгыртуны, назны, яратуны күреп, тоеп, сизеп яши. Башкача була да алмый. Яшәлгән һәр көн бәйрәмгә тиң булсын өчен, шушы гаиләнең башында торучы, аны үзенең нык тизгенендә тотучы, үзе директор, үзе абый, үзе әти ул Имаметдин Гәрәев. Балалар йорты белән 58 ел дәвамында ике генә хуҗа идарә итә. Беренчесе Григорий Фадеев булса, икенчесе хәзергәчә хезмәт куючы Имаметдин Гәрәев. 50 ел буе җитәкчелек итүче, үз язмышын тулысы белән шушы авыру ятимнәрне тәрбияләүгә багышлаган кеше ул. Балалар йортының үткәне дә, бүгенгесе дә аның белән бәйләнгән. Киләчәген шушы исемнән башка күз алдына да китерәсе килми. Минзәлә медицина училищесын тәмамлап кайткан 25 яшьлек егет бирегә эшкә килгән көннәрен бик яхшы хәтерли. Мин монда килдем дә, монда килсәм, басу эчендә бер ике йорт кына иске генә агач йорттан көтүләр йөри ишек алдында. Киртәләр дә юк, бернәрсә юк. Мин аптырап калдым инде. Анасы монда директор чыкты. Григорий Васильевич вакытта директор китәргә йөри инде ул. Үйіне кірнада шәй ішіп отырып, тәнішектер мен рахат болып кетті, балаларын қарап шықтым да. Мен қалырмын. Шо айтып мен қалдым. Мен қалып іші башладық, ол уақытта от та жоқ. Кешкірдім шәмәрінен ат біле бензин алып, керосин алып түшелерді, лампы шестартып, лампылары кіші біле лампы яндыралар енді. Бик ауыр пешке отын яғалар. Утынны тоже шәмәрдән кайта вагон белә заказ бирәләр инде күрәсең, ул вакытта 8 вагон утын кайтадыр я. Ана санитар хәлләр белән бушатабыз ат белән биреп. Аннан соң аны ярабыз ши утын группада балалар туңа, ши утынның битендә менә йота торган группада әлдә хәтердә 7 пеш ягыда кичкә табаның бер пеш чәзә калмыйдыр я. Балаларның Остарына сиялер бит инде ята торган балалар. Буларның инде пролежный була башлады, воспаление балалар үле башлады. Анда колхозларга шуларда ул елларда инде уткырта башладылар. Утта юк иде колхозларда инде улар мин килгәндә әле 64-тә. Аннан соң мин шулар белән Масур дигән кеше инде ул Сабарайна мәрхүм инде ул. Килеп бөтен утларны шул кертеп йөридер инде. Аның белән сөйләшеп, ditомга ут керттек. Шуна рахат булып китте инде. Аннан соң инде Казанга йөреп, артезиан кыйсы казытып, сулы булдык ут булгач, суны кашайтырга була бит. Аны инде зур сөйлеш итеп кабул иттек. Ул вакытта микәндә 50 бала иде, ул 50 баланың биткәрендә була кирәк. Ашатырга да кирәк, мөчә дә кертергә кирәк. Су юк, суны филәгеле астан чишмәдән ташыйбыз. Яра суылда булдык. Хәлне обязательно кертергә кирәк. Газда кертә башладылар районга. Тоже мин шул колхозлар белән сөйләшеп, анара газ кертте инде. И аннан соң инде газдан соң менә бу асфальт юллар башланды. Юл ни бит инде. Асфальтлар салданганнан соң, аннан соң бу зданияларны үзгәртергә керештек инде, кыргым инде. Кыймалар тоттырып алып, ул вакытта әрмәннәр киләләр, строительгә бинде, анда бани прачный блоклар салдык, складлар салдык, корпусларны ремонтлап инде. Шайтып әкрен генә җайланып менә эшләп киттек. Ерак тарихны шушы
фоторәсемнәр чагылдырса, бүгенге шөкер бар матурлыгы, төзеклеге белән менә шулай күз алдында. Балалар йортын әлеге халәтенә китергәнче бик күп тырышырга кирәк була һәммә кешегә дә. Уңай мөхит тудыру буенча эш әле дә дәвам итә. Биредәге алгарышны бөтен республикадан килеп өйрәнәләр. Балалар хәбезен бөтенсендә укый. 4 яшьтән алабыз балаларны 18 яшькә тәрбиялибез. 18 тулганнан соң, әгәр ул бала укымаса инде интернатларга урнаштырабыз, или әтиярисенә бирәбез инде. Менә узган елда безнең 4 балабыз нигә, 3 балабыз нигә Казанга строительный колледжга урнаштырдык. Менә алар 1 ел укып бетерә инде. Бу елга тагын 4 бала әзерлибез. Хәзер шундый ни беләшибез, метод белән без балаларны психоинтернатка бирмәскә тырышабыз. Әгәр дә аның әтиәнисе или туганнары бар икән, без алар белән сөйләшәбез. Психолог бар, безнең шакыра, угыбар итәбез еллар буенча. Менә шушы студия эчендә генә безнең 6 баланы семья алдылар. Берсен алып киттеләр Ирландиягә. Берсен белән Тыгатнада гына Кукмарага үзәнисе алып китте 18 яшь тулгач. Тоже бу күңелле күренеш. Үзебез генә эшләп бетереп булмас иде. Без һәр вакытта инде хакимиятнең кул астында үзебезнең хакимиятнең бик зур файдасын ярдәмен тиеп торабыз. Бик зур рәхмәт үзебезнең министрыбызга, бик зур рәхмәт президентыбыз Рөстәм Нургалиевичкә. Алар төрле яктан безгә ярдәм итәләр. Шуңа күрә дә ни шаулатып эшлибез дип әйтергә була. Югары Утар балалар йортында бүгенге көндә 80 акылга зәгыйф бала тәрбияләнә. Шуларның 30-ы тулайын тәрбияче апалар ярдәменә мохтаҗ, ятып кына торучы авырулар. 2017 елда нәкъ менә шушы төркем өчен республика президенты ярдәме белән өр-яңа бина салына. Аны ачу тантанасында Рөстәм Миннеханов үзе дә катнаша. Биредә урынга калган сабыйларны аякка бастыру өчен бик күп уңайлыклар эшкә җигелгән. Монда бөтен условиялар куелган. Менә бу аппаратны 18 елда куйды. Бу тара 18 миллион. Моңа тоже президентыбыз Рөстәм Нургалиев тоже акча бирде. Бу шведский лекар дигән подъемник атала. Булар безнең монда 4 спальный. Бу 4 спальныйга да шушылай кертелгән бер шундый диләр белә. Һәр бер баланы кроваттан алып, туалет калып барасымы, столовойга ята торган бала или вактага сидящий ребенок инде нигә дә ваннага да алып керәбез. Бу 4 палатага да шулай берсенә күчеп митә. Шул хәтле җайда. Яңа бинада балалар церебраль параличы белән туганнарга яшәргә яраклашу, үз-үзен йөртә алу кебек иң мөһим уңышка ирешү өчен эшче персоналлар мөмкин булганның барында эшлиләр. Даун синдромы белән туган 4 яшьлек Лиза монда килгәндә утыра да белми. Ярты ел эчендә инде ул әлегә апалары ярдәме белән булса да тәүге адымнарны ясый. Без монда шул ДЦП балалар белән, аннары даун кояш балалары белән эшлибез. Менә аларга инде шул йөреп китәргә бөтен мөмкинлекләрне булдырабыз инде. Аларга уңышлар бар. Әйе, алар хайран күбесе йөреп китәләр һәм алар безнең йөреп киткәч шул средний корпуска күчереләләр. Дәвалау массажы малайларның кызларның яраткан сәламәтлек курслары. Урын өстендәгеләргә аның файдасы һичшиксез зур. Яраталар тынычланып китәләр, яраталар. Кайберсенә уйнап ясыйбыз инде, в игровой форме делаем инде, потому что төр балалар да бар инде. Бу балаларны тәүге күргәч кызганудан тамакка төер, күзләргә яшь тыгыла. Әмма бу хис уза икән. Юк, битарафка әйләнмисең. Ул жәлләү хисен балаларга карата нинди дә булса яхшылык эшли алуыннан күңелдә туган куаныч, рәхәтлек тойгысы күмеп китә. Мондый хисне биредә хезмәт куючы 111 хезмәткәрнең һәр кайсы көн сайын туя торгандыр магайын. Буларның барысы да акыллы җитәкченең ирешкән хезмәт алымнары, тәрбия чаралары. Имам Гараевич безнең җитәкче буларак кына түгел, кеше буларак та бик тирән хөрмәткә лаеклы шәхес. Имам Гараевичны белә белгәннән бик гел яхшы яктан гына беләм. Имам Гараевичны ул бөтен яхшы сыйфатларны үзенә туплаган дип әйтсәң дә була. Шундай сыйфаты бар инде, ул
bir кайчанда мин җитәкче дип үзен үстен куймый. Ул монда хезмәткәрләрнең фикере белән гел исәпләшә. Менә шул яхшы сыйфаты бар Имам Гәрәевичнең. Балаларны бик ярата. Баягына барса даган балалар өчен уңай шартлар менә эзләп алып кайта ул, яңалыклар һәрвакыт. Гел яңалык менә бу безнең балалар йортына килгән яңалык бөтенесен дип әйтәлек Имам Гәрәевич алып кайта. Каяда булса күреп кайта, уланы пока безнең балалар йортында булдырмый, ул тынычланмый. Шуның белән яши ул. Балалар, балалар, балалар дип. Көне буе да, төне буе да шул балалар инде аның. Без кешеләрдә гадәттә авыру балаларга карата кызгану хисе туа. Тик менә бу йортта яшәүче малайларның, кызларның биредә узган гомерләре кызганыч түгел. Балалар барлык шартлар тудырылган, ремонтланган биналарда яшиләр. Даими массаж, тренажер залындагы махсус күнегүләр, давалау курслары, тумыштан гарипләр өчен булар бар да әһәмиятле. Аларны сәламәтләндерү өчен бик күп чит илдә җитештерелгән ярдәмлек җайланмалар алына. Акыл, хәтер, зиһен сәләтен үстерү өчен уеннар уйнатыла. 16 бала бүгенге көндә Кызыл Миша коррекцион мәктәбенә укырга, бер бала Түбән Утар балалар бакчасына йөри. Җәйге һәм кышкы каникуллар чорында лагерьда, санаторийларда юлламалар белән ял итәләр. Балалар җырларга һәм биергә аеруча да яраталар. Алар бу сәләтләрен Сабаның сәнгать мәктәбенә йөреп тагын да үстерәләр. Уңышлары күз алдында. Үзләре курчаклар белән төрле әкиятләр, концертлар куялар. Друг всегда меня сможет выручить, если что-нибудь приключится вдруг, нужным быть кому-то. Балалар йортының үз теплицасы бар. Бирдә төрле яшелчәләр үстерелә. Биләмәне иртә яздан кара көзгәчә берсеннән-берсе матур гөл, чәчәкләр бизи. Ярдәмче хуҗалыктагы төрле кош-кортлар, җәнлекләр дә биредәге кызлар, малайлар карамагында. Менә шулай интернат йортта балаларга хезмәт тәрбиясе бирелә. Кешене бит хезмәт үстерә. Адәм баласы үз эше белән мактаулы. Имам Гәрәев бу юлларны кеше яраткан эше белән шөгыльләнгәндә генә җәмгыятькә файда китерә дип тулыландыра. Шатмаса мен 80 яшьә хәлдә эшләп тә йөрмәсәм, действительно бу детдомда мен менә шулай күз алдына киләм, ул нинеке түгел, минеке, личный үземнеккә күп тыела. Мин ияләнгән бөтен балалар кайтып керсәңләр бөтенесе әти дип кычкыра, коллективым яхшы. Мин бик бәхетлемен дип саныйм үземне ул яктан, эш ягыннан. Миңа әгәр дә башка эш берәйтергә әйтсәләр, мин бары шушы детдомны сайлаган булыр идем. Мин инде үзем төп Саба кешесе, Саба халкына бик зур рәхмәт. Мине генә түгел, Саба халкы бит даже шул детдомның балаларын да сыйыштырды. Бу бит инде Татарстан буенча 2 генә детдом, берсе Дербышкада инде, икенчесе менә бездә. Аллага шөкер, бездә андый шаблы детдом булмады, тыныч кына эшләп ятабыз. Киләчәктә дә ярап шулай булсын, бергә эшлик, бергә яшик. Шулай яхшы булсын. Менә шулай киләчәккә якты уй-хыяллар белән язмыш арбасына 2000 ләп авыру бала тияп, 50 елга якын җигелеп тарткан Имаметтин Гәрәев кебек гаәр җитәкчеләр сирәктер. Аның олы йөрәгендә һәркемгә урын бар. Һәм бу йөрәк яралы җаннарны гына түгел, бар кешелекне җылытырга сәләтле.